Исәмәсез дүшәмбе 4 декабрь яңалыклары белән эфирдә Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люциана Тфульна таныштырам. Бүген безнең программада. Базарда янгын чыгып 7000 квадрат метр мәйдандагы кибетләр күлгә әйләнә. Төтен бик көчле иде. Карап кына тордык, ничек яны беткән. Әлеге хәл ничек килеп чыккан һәм янгыннан зыян күрүчеләргә ничек ярдәм итәчәкләр? Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Әлмәт урамнарына яңа электроавтобуслар чыкты. Сирәк кенә йөрийдер автобус вообще. Хәзер менә кеше булды. Әлмәтлеләр аны ничек кабул итте һәм әлеге автобуслар шәһәрдә җәмәгать транспорты проблемасын никадәр хәл итәчәк? Әдилә Закирова репортажында. Яңа гасырда яңа ел кишен әзерлек. Без инде шушы съемкадан соң дәртләнеп 31-е килеп җиткәнне дә сизми калабыз. Бәйрәм тамашасы нәрсә белән сөендерер? Куай бер серләрне Гөлнас Сәйфетдинова ачыр. Бу атнада республикада кисәк суытачак. Татарстанга Арктикадан антициклон килә. Бүген һәм иртәгә буран һәм көчле җил көтелә. 7-сеннән 13-нә кадәр һава температурасы төнлә -29 градуска төшәчәк. Түбән урнашкан районнарда -34-кә кадәр суытырга мөмкин. Көндез -20-25 градус тирәсе булачак. Рәттән тыш хәлләр министрлыгы салкын көннәрдә урманга, балыкка бармаска, табигатькә чыкмаска, балаларны урамда үзләрен генә калдырмаска киңәш итә. Йортларны жылыту өчен газ плитәсен яндырырга ярамый. Жылыту жиһазларын кулланган очракта игътибарлы булырга кирәк. Үшүмәс өчен 4 кагыйданы истән чыгармау зарур. Юешләнмәскә, жылы киенергә, яхшылап ашарга һәм спиртлы эчемлекләр кулланмаска. Ярчалы шәһәрендә шимбе көнне булган кичле янгыннан соң оператив штаб оешты. Бүген аның беренче утырышын уздырдылар. Шәһәр җитәкчелеге, әлеге комплекста сату иткән 100-гә якын эшмәкәр, янгын сүндерүчеләр, күзәтчелек органнары вәкилләре җыелып булган хәл турында сөйләшәләр. Шимбе көнне янгын 6800 квадрат метр мәйданны биләп алды. Иң мөһиме үлем китем юк. Чаштырып карасак, Казанда Адмирал сәүдә үзәгендә ут 4000 квадрат метрны камап алган иде. Чолыда мәйданы 2 тапкырга диярлек артык. Хәзер монда тикшерү бара. Янгын куркынычсызлыгы буенча дәүләт хезмәте сәбәпләрен ачыклый. Эш шунда ки, бу биналарга караталарның элек тә дәгъвасы булган. Урта һәм кеше бизнеска килгән зыянның күләме һәм эшмәкәрләргә ничек ярдәм итәргә җыенулары хакында. Рания Абдрахманова. Ярчалының Зарител сәүдә комплексы керү юлы өстендә үк уң якта сату алу эшләре дәвам итә, сул якта янып көлгә әйләнгән корылмалар әле дә пыскып утыра торган урыннары бар. Хәзерге вакытта янган павильоннар менә шушындый хәлдә аяк асты тулы пыяла, тимер-тимер һәм кирпеч калдыклары, ә эчтә ишелгән түбе калайларын күрергә мөмкин. Янган участокны әйләндереп алмаганнар. Шулайдан да керү тыелам, конструкция ишелергә мөмкин. Мәйданны полиция патруле машинасы күзәтеп тора. Тирәктә анда монда йөрүчеләр күп. Берәүләр янгыннан соңгы базарны карарга килгән, икенчеләр шәхси эшмәкәрләр үзләре уттан калган сәүдә нокталары янында кайнаша. Менә монда мисал өчен техника кирәк-яраклары сатылган. Без ул көнне эшләдек сәгать 3-кә кадәр. И безнең күршеләр звонит итеп әйттеләр инде. Илназ Руфин биредә 2010 елдан бирле эшләгән дусты белән запас частьләр сатканнар. Кимендә 5 миллион сумлык товар янды ди. Безнең точкада бөтен шуруптан башлап шестернәгә кадәр бөтен бар әйбердә бар. Без анда килә алмадык, төтен бик көчле иде. Карап кына тордык, ничек янып беткәнен. Сәүдәгәрләр сүзенә караганда, әлеге павильонны гомумән трактор рәте дип атаганнар, чөнки биредә авыл хуҗалыгы техникасы өчен запас частьләр сатылган. Ә нәтигендә дәвам итеп, балалар уенчыклары белән сәүдә иткәннәр һәм барысы да берничә сәгать эчендә янып көлгә әйләнә. Халыкта гараж 500 дип аталучы базарда янгын шимбә кичеган, анда 29 павильон урнашкан. Ут шуларның берсендәге буяулар сата торган сәүдә ноктасыннан башланган дип фаразлана. Янгында үлүчеләр юк, чөнки базар инде ябылган булган. Юкса моннан 8 ел элек килеп чыккан фаҗига кабатланырга мөмкин иде. Ул вакытта башкалада Адмирал сәүдә үзәге янды. Анда янгын мәйданы Ярчалыдагыдан әле 2 тапкырга кимрәк тә иде. Монда дөрләп янган ут павильондагы барлык бүлмәләргә таралган. 7000 квадрат метрда якынча 96 сәүдә ноктасына зыян килгән диләр. Янгын сүндерүдә 130 хезмәткәр һәм 40 берәмлек техника катнаша. Утны тулысынча сүндерү турында хәбәр төнге бердә алына. Шуңа зыян күрүчеләр аптырашта. Янгын сүндерү алымнары шикләндерә диләр. Сорауларын бүген янгын сүндерүчеләргә турыдан бирделәр. Шәһәр мэриясе залына 100-гә якын кеше җыелган. А почему тушилась водой, а не пеной? Чтобы тушить пожар пеной, необходимо, чтобы каждая автоцистерна была запитана
водой, и чтобы она бесперебойно работала. Как вы, многие из вас там были свидетелями, видели, да, то, что у нас периодически вода останавливалась. Все три пожарных гидранта, они были... Территорияда 3 янгын сөндүрү гидранты бар. Бирсе павильондордон 5 метр, экинчиси 80, үчүнчүсү 150 метр ыраукта. Олардын барсы да пайдаланылды. Суу жетмегеч 1 чакырым өткөргүчлөр суздук. Бина 35 метрлы, 3 катлы. Ут түбө ошодо күчө барды. Сууну да шуңа күрө ишке ук агызып болмады. Түтүн чыгуу турунда кисетүү жайланмалары кораул бөлмесине туташтырылган дилер. Янгын чыгуу турунда ул хабар этеди. Зыян көрүүчүлөр айтуунча, куткаруучуларга шалтыратуу бик узак барган һәм алардын сулары жетерлик булмаган. Муну хәзер шәһәр прокуратурасы текшерешек. Янгын нәтиҗәсендә 2 сәүдә павильоны янды. Хәзер муну прокуратура текшерә, гамәлдәге закон бузуу очраклары ачыкланса, тиешле чаралар күреләчәк. Бу павильоннар 2010 елда төзелгән. Кемеровдагы сәүдә үзәгендә янгын чыккандан соң 2018 елда бер текшерелә. Соңгы текшерү былтыр булган. Соңгы текшерү 2022 жылда болды. Анда инде 24 нарушение чыгарылды. Бу нарушениялар боюнча 23 жылда контрольный текшерү болды. 15 нарушение устранили. Залдагы халыктың бу эки күндө сұраулары көп жылган. Компенсация мәселесі белән кызыксыналар. Әйтик, эш ай аренда сумасын төлетмей торырга сұрадылар. Будет ли какая-то у нас отсрочка? Хәзер базарда утта газ да юк. Мәйдандагы газ үткәргечләр тикшерелә. Бизнесын тизрәк торгызу өчен исә эшмәкәрләр комплекс җитәкчелегеннән башка урыннар бирүен сораган. Зарital җитәкчесе Нәзир Зарипов үзе утырышта юк иде. Арендаторлар үзләренә урыннар сорадылар. Без бирдек. Где возможно было, ничә кому что нравилось, на какой стороне. Пока так помню. Ничә кеше мөрәҗәгать итте? 64. Кеше үк шәһәрдә янгында зыян күрүчеләргә ярдәм итү өчен оператив эшче төркем барлыкка килгән. Сценарий готов по данной ситуации. Конечно же, у нас ни у кого нет. Мондый хәлдә нишләргә төгәл тәртибе юк. Барлык сорауларны уртага салып сөйләшәбез, чөнки алар төрле органнарга кагылышлы. Кайбер мәсьәләләр урында ук хәл ителде. Икенчеләрен шәхсән карарга кирәк. Солым төлөү мәсьәләсе буенча зыян күрүчеләр белән аерым хезмәткәрләр эшләячәк. Бүген зыян күрүчеләрнең төгәл исемлеге төзелә. Инициатив төркем җыялар. Алга таба барлык мәсьәләләр алар белән хәл ителәчәк. Шалыдан Рания Абдрахманова, Лейсен Сейтова, Яңа ғасыр каналы. Бу атнадан Элмет урамнарында яңа транспорт, электробуслар йөри башлады. Әлге оларны шәһәрнең җәмәгать транспорт рейсларында сынап карыйлар, аннары даими маршрутка куячаклар. Мондый автобус электр энергиясе ярдәме хәрәкәт итә. Ягулык та кирәкми, табигатькә зыяны да юк. Әдилә Закирова беренче пассажирлар белән аралашты һәм шәһәр җитәкчелегеннән электробуслар барлык җәмәгать транспортын алыштыра алырмы дип кызыксынды. Бу яңа автобусларда рәхәт, җылы. Регина Софиянова 7 ел Әлмәтнең 7-нче маршруттагы автобусын йөрткән, бүген беренче тапкыр электробуска утырды. Әле бүтән нәрсә яңа. Барсы да кул астында гына, уңайлы. Камералары бигрәк тә удобный. Салонны күреп була. Мен аны бетергәч үзебез керәбез депога. Машиналарны югач, боксқа кіртіп, өзіміз зарядкаға қоямыз. 4 сағат ішінде автобус бүтінлей зарядканы ала. Наконец-то в Русалу стал ходить нормальный автобус. Валентина Дикасова бүгін шахар үзәгіне тәуге тапқыр электробуста барған. Мұңа қадар ол Урсаладан Әлметнің өзіне микроавтобусларда ерген болам. Газель машиналары Урсалаға бек сирек келе. Валентинаның автобус күтіп, 2-шер сағат урамда басып тұрған шақлары бар екен. Мне все время приходилось ездить в больницу. Бұл арада хастаханаға бек еш ердім. Иртен жәмәғәт транспортында қоядыр бару өзіне күрә бір бәләйді. Иден шыққанша Урсалаға бүгін неше автобус келешегін алдан карый идем. Икәү генә булса, җылырак киенеп чыгарга кирәк. Алар килгәнче тукталышта 2-шәр сәгать көтә идем. Кергәч тә кеше күп, утырырга урын юк. Бөтенсе итешә-тиртешә, халык талаша башлый. Ә бүген менә мондый зур автобусларны күргәч, бик гаҗәпләндем. Электробуста 70 кешелек урын бар, биредә пассажирлар һәм кондукторның кул астында дарулар өчен махсус тартма тора. Иске троллейбуслар белән чагыштырганда, биредә басып торыр өчен дә урын күбрәк. Монда хәтта телефонны да зарядкага куеп була. 3 электробусны Татнефть ярдәме белән сатып алганнар. Ул Россия белән Кытай җитештерүчеләре проекты. Басып бара иде, экрендә йөридре, ну, как? Әйбәт кенә, но бәләкәй и сирәк кенә, очень редко сирәк кенә йөридре автобус вообще. Хәзер менә кеше булды. Наконец-то. Электробуслар колхоз урамы Урсала һәм Совет урамы РТС маршрутлары буенча хәрәкәт итә. Әлегә алар сыналагына автобусларны маршрутка чыгарган инженерлар транспортның салкын көнне ничек эшләячәген тикшерәчәк.
экологически чисто, конечно, это на электричестве. Мондай автобусларның табигатка зыяны юк, алар электр җыеп эшли. Бу акча ягыннан да тышлы, электробусларны тоту троллейбуслардагы ягылык бәясеннән кимрәк чыга. Әлегә без мондай автобусларны тикшерәбез. Суыклар башлангач ничек эшләячәкләрен карыйбыз. Аннары электробуслар ешрак һәм тизрәк йөриячәк. Ният зурдан мондай электробуслар якындагы 10-15 елда бөтен төр җәмәгать транспортын алыштырачак дип күздә тотыла. Әлмәттә Нәдиле Закирова, Ирек Хабибуллин, Яңа Гасыр каналы. Бүгін Владимир Путин Мәскеуде ВДНХ-да Россия форум күргәзмәсен барып карады. Ул моннан бер ай элек 4 ноябрьдә президент тәкъдиме белән ачылган иде. Максаты 89 төбәкнең казанышларын, халыкларның фәнни мәдәни үсеш тәҗрибәсен күрсәтү. Владимир Путин Россия казанышлары мультимедия проектын ил спортчыларының җиңүләренә багышланган Дон аллеясын карады. Аңа алдынгылар хәрәкәте оештырган Россия мөмкинлекләр иле платформасын тәкъдим иттеләр. İki gün элек монда гөрләп узган Татарстан көне ВДНХ-да меңләгән кешене үзенә җиде. Алар арасында Татарстан белән танышырга килүчеләр дә, телебез, мәдәниятебезне сагынып читтә яшәүче ватандашларыбыз да бар иде. Республика казанышлары белән таныштыру көн дәвамында дистәләгән мәйданда барды. Төп сәхнәдә Татарстан көненең ачылыш тантанасы узды. Ишек алдында каз мәсе гөрләде. Шунда ук кунакларны зур самовардан чәй һәм зур казаннан каш шулпасы белән сыйладылар. Хуҗабикәләр өчен милли ризык остаханәләре булды. Ничек итеп Татарстан Мәскәүне үзенә җәлеп итте? Форумнан алып кайткан тәэсирләр белән хезмәттәшләребез уртаклашты. Шимбе көнне иртәдән кичкә кадәр ВДНХ ишек алдында татар көйләре яңгырап торды. Күргәзмә залында милли киемнәрдән татар кызлары һәм егетләре каршылады. Кадерле кунакларның берсе якташыбыз Марат Хөснуллин иде. Ул Рөстәм Миңнеханов белән килде. Беренче канал алып баручысы Кирилл Клеймёнов та үз итеп килгән. Татарстан көненең ачылыш тантанасында залда алма төшерлектә урын юк. Федераль җитәкчеләр дә, татарстанлылар да, төрле шәһәрләрдән җыелган милләттәшләребез дә монда. Для нас большая честь сегодня здесь представляет Республику Татарстан. Один из опорных регионов Российской Федерации. И, конечно же, все, что мы делаем, все, что у нас есть, это благодаря той политике, которая проводится нашим президентом Владимиром Владимировичем Путиным. И, конечно же, огромная поддержка федерального правительства. Татарстан алга, только вперед. Биг Зур Ахмат, спасибо. Я рад участвовать в открытии Дня Республики Татарстана. Эта земля богата природными ресурсами, уникальными историческими и культурными наследиями, а главное богатство Татарстана – это люди. Татарстанда туып үсеп, илнең төрле шәһәрләрендә, төрле дәрәҗәләрдә хезмәт куючы якташларыбыз бик күп. Тантананы алып баручылар арасында да, залда утыручылар сафында да аларны күрергә мөмкин иде. Үзем тудан Бакуда, әнием Пензадан. Вот. А үзем хәзер торам Подольскида. Постоянно интернеттан карайм инде. Нәрсә Москвада, нәрсә бар татар телендә. Татарстан көне булгач килдем инде монда. Күргәзмәдә республиканың алдынгы технологияләр төбәге булуы, цифрлаштырудагы уңышлары, зур предприятиеләр эшчәнлеге, туризм үсеше, инвестицияләр җәлеп итүдә казанышлары, IT өлкәдә яңалыклар белән уртаклаштылар. Үсеш үзгәрешләргә таба зур адымнар ясаганда традицияләр онытылмый. Татар халкының борынгыдан килгән гадәт буенча туй йоласын күрсәттеләр. И молодые дружно шли вперед, и речи говорили только сладкие. Бу шыпшын туй. Балтачтан Зиядиновлар белән Ибраһимовлар гаиләсе туганлаша. Аларның кызыл туен бөтен ил күзәтте. Яшьләргә хәйр фатихана Рөстәм Миңнеханов бирде. Давайте стоя поаплодируем молодой семье, пожелаем успехов. И долгих-долгих лет совместной жизни и много-много детей. Демография – главный вопрос. Татарстан рәисе туй бүләге итеп 6 айга сәяхәт итү өчен сертификат тапшырды. Аннан кайткач аларның планнары зурдан. Киләчәктә без үзебезнең республикабызда калырга дип уйлыйбыз. Чөнки безнең республикада безнең шикелле яшьләр өчен бөтен мөмкинлекләр тудырылган. Һәм шуңа күрә без үзебезнең киләчәгебезне нәкъ менә безнең Татарстан республикасында күрәбез. Без гореф-гадәтләрне беләйек инде. Күргәнебез бар иде. Ул мендәрләр, балмай, алар хәзердәген үткәрлә. Бу вакытта урамда каз мәсе гөрләде. Каз үстерүче иң алдынгы мөслим районы егет-кызлары мәскәүлеләрне каз йолку, мамыгыннан мендәр тутыру, май канаты ясарга өйрәтә. Кешеләр бик кызыксыналар. Мәскәү халкы бик кызыксыналар. Менә йолкып та карыйлар, тутып та карыйлар. Матур сораулар да бирәләр. Безгә бик күңелле бүген эшләве өмәдә. Бу вакытта Ашсу йортында бөтен халык алдында милли ризыкларыбызны пешерергә өйрәттеләр. Толкыш калеве бик тәмле, әмма аны ясау зур осталык сорый. Берем растительное масло. Берем сливочное масло.
Әбаулар һәм аларның дәвәнеләрен халкыбызның борынгы сәнгате күннән бизәнү әйберләре ясау җәле биткән. Балалар иҗатына игътибар зур. Шаян ТВ каналы үз проектларын бөтен илгә тәкъдим итте. Аларның күчмә студиясенә Рөстәм Миңнеханов килде. Канал аның карары белән нәкъ 5 ел элек оешкан иде. Мин менә бик горурланам. Менә бөтен Россияны җыйган бу күргәзмәдә безнең Шаян ТВ каналы да бар. Димәк, ул республика казанышларының менә үзе бер зур казаныш булып тора. Татарстан казанышларын ул көнне федераль каналларда, республика матбугаты да күзәтте. Менә беренче канал репортажы. А еще здесь можно почувствовать себя настоящей царицей Казанского ханства и примерить старинный костюм. Известиядә репортажны якташыбыз Сергей Хайдаров әзерләде. Послушайте. Это татарская песня, которая радует всех пришедших сюда гостей. Безнең каналда 3 көн рәттән репортажлар эфирга чыкты. Без анда эшләгән вакытта Татарстанга булган игътибарны, кызыксынуны үзебездә тойдык. Россия форум күргәзмәсендә катнашып, мин үзебезнең телебезгә яхшы мөнәсәбәт күрдем. Анда килүчеләр, мин үзем кадрда татарча сөйләгәндә, алар миңа килеп, "Ә сез нинди телдә сөйләшәсез?" дип сорадылар. Мин татар телендә дим. "О, сез крутая, сез шундый матур сөйләшәсез" дип менә шулай итеп әйттеләр. Шаян ТВ каналының шундый зур күләмле күргәзмәдә катнашуы безнең өчен зур тәҗрибә һәм безнең 5 еллык алдыннан зур бүләк тә булды. Татарстан белән кызыксынучылар бу көнне аеруча күп иде. Ә бер ишеткәннең килеп күрү теләге туа. Татарстан андыйларга һәрвакыт ачык. Резе Мәҗитова, Алмаз Зиядинов, Яңа Гасыр каналы. Казанда Идел буендагы ачлык турында фильм прокатка чыкты. Ни өчен Татарстан кинематографиясына якут феномены җитми? Бу хакта бүген Реальное время интернет-газетасы яза. Бүгін Қазанда мыңнан артық ішмәккәр қатнашында хәйриәшілік турында фикер алыштылар. Бизнес «Во благо» бүтін Россия форумы үз ішін олып барушылар, менеджерлар, дәулет органнары, хәйрия фонды вәкілләрін башқалаға жиде. Олар үзләрін біршіған мәсәләләр хақында сөйләшіп, дискуссия һәм тренингларда қатнаша. Бүгін хәйриәшілік төрлі юнәлештә алып барыла. Махсус хәрби операция белән бәйле рәвештә ул хәзер тагын да ҡулашлырақ итеп ойыштырыла. Бу эшкә иҗтимағи оешмалар нинди өлеш кертә? Алар дәүләт органнары белән нише хезмәт тәшлек итә, хәйрәчелекнең нәтиҗәлелеген арттыру өчен нишләргә кирәк? Шул сораулар буенча фикер алыштылар. Ауру балаларга, күп балалы гаиләләргә, тәрбиягә бала алучыларга, мохтаҗларга ярдәм мәсьәләсе дә әһәмиятле булып кала. Бүгенге форумда катнашучылар кеше приюты проектына булышлык күрсәтте. Алар көн сайын 2000ләп мохтаҗны кайнар аш белән тәэмин итәләр. Татарстан буенча 17 пункт ачылган. Хәзер ул башка төбәкләргә дә чыга. Проектка меценаты, хәйриячы эшмәкәрләр җәмгыяте ярдәм күрсәтә. Бүген ишмага Татарстан һәм Россиянең башка төбәкләреннән 240 эшмәкәр керә. Без меценатлар торгач, безнең һәр пәнҗешәмбе көнне день добрых дел дип аталган инде, шунда катнашабыз, кешеләрне ашатабыз һәм шулай ук инде мин бу сообщество торгач, инде без ай саен 10 меңнән җыелып, ул акча безнең кешеләрне ашатуга бара. Россия төбәкләренең башка шәһәрләрендә дә шушы проектны бик теләп каршы алалар. Безнең эшмәкәрләр, ләкин төрле төбәкләрдә бар шундый каршылыклар, кайбер район җитәкчеләре, шәһәр җитәкчеләре уйлыйлар, теге үзләренең шәһәрләрендә ярлылар юк дип. Яисен, әгәр дә шушы безнең приют человеке була икән, ул күрсәтә, ул төбәктә ярлылар бар дигән, шундый теге дөрес булмаган фикерләр белән, имиджны бұза. Ләкин бу алай түгел, безнең теге проект, ул киресенчә, бүгенге көндә берләштерә бөтен халыкны. Татарстанның төп байлыгы ул сәләтле уңган халкы. Кондитер Лейла Кашапова шуның бер затлы вәкиле. Узан атнада ул Истанбулдан шеф-поварлар ярышының алтын медалін яулап кайтты. Аның торты халыкара жюри вәкилләрен тәме генә түгел, ә шын сәнгать әсәре буларак эшләнеше белән дә шоккыттыра. Ни өчен Лейла кондитер һөнәрен сөйләгән, үзе балалы ризыклар яратамы? Бу хакта без аның үзеннән сорадық. Кафе ресторанларга барабыз, беренче десерт заказывать итәм. Потому что теге үлгерәм дип куркам. Барып җитмәм, ул ризыкка барып җитмәм дип әйтәм менә. Итекченең итеге юк дисәләр дә, Лейла үзе кичкенәдән балалы ризыклар ярата икән. Әтиенесе тәмтемне хәтта яшереп тоткан, конфет бәйрәмнәрдә генә эләгәйде ди ул. Шуңадырмы кыз күңелендә кондитер булу теләге уяна, ләкин аңа кадәр укытучы һөнәрен үзләштергән ул. Университеттан соң көлиәткә укырга керә һәм ресторанда эшли башлый.
Мен өзім кішкенеден яратам балалар ризықтарына. Ну, печеньелер, вафлилер, мармеладлар, пастилалар. Тортларына инде көптен қорамын да, десертлерге қорамын, алмайм. Мен көбірек тігем. Шол домашний условияларда пішірілгендерін яратам. Өзім кондитер болмасам да, ясамасам да мен оны заказывать итер идім. Декрет ялынан соң Лейла заказға тортлар пішіре башлай. Соңғы 2 жылда Юнус Ахмеджанов конкурсында ұстаз боларақ қатнаша. Әш ұшы күндерде өзі алтын медаль алған. Шолай да жеңу жеңіл берілмеген. Андайын орындар қалмаған болған. Нешекте бір орын асабаждатсы етіп мені шақырдылар. Мен баштатып қаз берген едім, ойлаймын деп. Бір секунд тазмадым, мен перезвонить еттім де согласиына. Тілегімді білдірдім. Лейла арт класс номинациясында жеңе. Оңа олданық өзіншелікті торт әзірлеп келере керек болған. Йықысыз үштін зояға ұзмай, нәтижеде шынсанға тәсеріне тен кулинар шедевр келіп шыға. Лекін ең қызығы аэропортта болды дейіл, тіркелі ұзған уақытта. Соңғы таможняда менің тортым әйлені. Екі лентада, аны тоқтатмайлар. Екі тапқыр менің енді настроением юк, ашып карарга да, ашып мишә карарга да белмим. Торт өчен хәтта стюардессалар борчылып аны үз бүлмәләренә алып кирип китә. Сәлкәтмишә Истанбулга кадәр алып барып җиткерәләр. Кунакханада исә кабат иҗат эшенә шума кондитер бер төн ремонт ясарга туры килде ди ул. Анда инде ишелгән, бозылган дефектлар бар бик күп иде. Тырышлык юкка булмый, илле ил вәкиле эш арасында Лейләнеке иң яхшысы дип табыла. Хәзер нәкъ шундый ук чемпион тортына Санкт-Петербургтан заказ килгән. Ә безнең иҗат төркеме өчен Лейлә баллы рулет әзерли. Моның өчен ярты сәгатьтән дә азрак вакыт китә. Лейлә бу тормышта үз юлымны таптым дип горурлана. Һәр көне аның минутлап бүленгән. Заказлары киләсе беренче айга алдан язылган. Димәк, эше барның ошы бар дигән сүз. Люцина Тфулина, Вероника Гайнадинова, Данил Филатов, Яңагасыр каналы. Яңагасыр каналында яңа ел кичәсе. Бу көннәрдә безнең телеканалда 31 декабрь төнендә күрсәтеләчәк бәйрәм тамашасы төшерелә. 2024 елны ТНВ тамашачылары эстрада йолдызлары, юмор осталары белән бергә каршы алачак. Бәйрәм концертын әзерләү һәм төшерү барышын Гөлназ Сәйфетдинова күзәтте. Тамаша залына атлап керүгә яңа ел төненә аяк баскан кебек буласың. Монда бар да бәйрәмчә бизәлгән чыршылар, якты утлар, дәртле җырлар, ялтырауыклы киемнәр һәм әлбәттә күтәренке кәйеф. Монда атмосферасы шундый матур бит, аның яхшы сәхнә бизәлеше. Иң яхшы җырларны, шундый позитив җырларны сайлыйбыз инде. Илсия Бәдретдинова бәйрәм концертына үзенең зур төркеме белән килгән, инде бүген үк бәйрәм кәйефе таратырга әзерләр. Менә без, сезне яңа ел белән тәбрик итәбез. И барлык изге матур теләкләребезне юллыйбыз сезгә бәйрәм белән, барда яхшы булсын да куйсын. Айдар Галимовтан яңа елга бүләккә яңартылган җыр. Кышкы тема булырга тиеш дип кышкы чәчәк дигән җыр алып килдем. Шуннан инде үткән элек белгән җырларның берсе Зәңгәр чәчәк Миләүшәне яңартып алып килдем. Яңа ел булгач, яңарган, яңа форматта яңгырасын дип. Яңа ел тамашасын яздырган көннәр телевидениедәге иң кызу вакытларның берседер мәгаен. Бизәндерүчеләр, операторлар, сценарий әзерләүчеләр, режиссер төркеме эше, аларның интервью бирегә дә вакыты юк. Һәр нәрсә минутлап язылган. Сөйләргә бер дә минут юк. Менә график 15 минут саен чираттагы җырчылар Венера Ганиева, Иршат Тухватуллин, Илсия Бәдретдинова, Филюс Кахир, Файдар Галимов, Зейнеп Фәрхетдинова. Танылган җырчылар бу кичтә иң матур җырларын бүләк итәчәк. Быелны менә концерт булган карамастан, инде обязательный рәвештә без бүген монда һәм инде үзебезнең яңа җырларыбызны тәкъдим итәбез беренче чиракта. Һәм яңа ел белән котларга бу безнең мөмкинчелек. Без инде шушы съемкадан соң дәртләнеп 31-е килеп җиткәнне дә сизми калабыз. Менә матурлык күреп шатланасың, күңел куана. Әле ул гына үзен фиякәй, менә үткән елга йомга кыясыбыз. Менә шу телевидениегә яраткан ТНВ каналына килгәч, димәк, яңа ел съемкалары һәм инде Яңа ел җитеп килгәне сизелә. Яңа ел көннән-көн якынлаша, якынлаша. Ялкылар бизи башладыганда,
Менем сунды шараларга барабыз, яңа елларга чөрөп. Әйе, бик үстәде, бик күңелле. Бәйрәм якынлашкан вакытта аеруча эшләү күңелле, чөнки синең 2-3 сәгатен кимендә шушындай күңелле рухта, юмор, җыр, бию карап, күңелле итеп үтә, эш турында бераз гына онытып торасың. Безгә генератор булырга туры килә. Менә кешене сөендерер өчен, шатландырыр өчен, позитив энергия бирер өчен үзең шушындай тирәлектә яшәргә, булмаса аны аккумулировать итәргә кирәк, җыеп торырга кирәк. Процесс идет уже вторые сутки. Яңа ел концертына әзерлегенде икенче тәүлек бара тамашачы яратып кабул итәр дип ышанабыз. 50 башкаручы чыгыш ясарга дип Россиянең башка шәһәрләреннән килгән артистларыбыз да бар. 31 декабрьдә сәгать телләре 12-ні суқканнан соң безнең бәйрәм концертын карап, яңа 2024 елга керәчәкбез. Гөлнар Сайфетдинова, Данил Филатов, Яңа ғасыр каналы. Сез дүшәм бүген вакыйгалары белән таныштыгыз. Хәзер рекламадан соң Айрат Шамс һава торышы турында мәгълүмат җиткерер. Ә мин сезнең белән сау булашам. Недавно я для себя открыла Санчи. Упадок сил, не хватает жизненной энергии. Есть решение. Санчи – сокровище китайской традиционной медицины. Санчи – источник энергии и долголетия. Хөрмәтле тамашачылар, Карим Тинчурин театры сездә 7 декабрьдә 18 сәгать 30 минутта легендар артистка Исламия Махмутовна искә алу кичәсенә чакыра. Хатирәләр, спектакльдән үзекләр, җырлар белән үрле барашак җылы кичәгә рәхим итегез, дуслар. Новый проект «Атакбарс Дом» – жилой комплекс «Новый свет». Место, о котором вы долго мечтали. Четырехэтажные дома, закрытые дворы, низкая плотность застройки. Здесь все свои. Современные планировки с патио и террасами. Квартиры от 17 700 рублей в месяц. «Атакбарс Дом» – дом там, где мы. В ленте с 1 по 14 декабря. Недели халяль. Скидки до 48%. Хлеб, пестричинка, по-купечески 39,90. Некогда сидеть на больничном? Проверьте здоровье ребенка в гемотест. Комплекс анализов «Неболейка». Общий анализ крови плюс антитела к коронавирусу. Всего за 290 рублей. Требуются сотрудники на прием и распределение товаров на складском комплексе «Wildberries». Опыт работы не требуется. Мы всему вас научим. Скачай приложение «WebJob», заполни анкету и выбери удобное место работы. Ждем тебя в нашей команде. Сусын, кыяр, помидор собагында жетишкен. Жилек жимишләре кызарып пишкен. Салат яфрагы, укроп, петрушка, свежий яшиллек әзер һәр ашка. Майский теплицалар комбинаты. Ел әйләнәсе витаминнар. Купи квартиру в Елабуге прямо у застройщика. Жилой комплекс «Звездный». Удобное расположение, хорошая инфраструктура, комфорт для больших и маленьких жителей. Цветочный магазин «Теплица». Всегда свежие цветы для любых радостей жизни. Авторские букеты, композиции в корзине или коробке. Приятные мелочи и трогательные подарки в дополнение к букету. Исән мисез? Сезнең белән мин, Айрат Шамс. Татарстанга шын мәгънәсендә кышкы салкыннар килә. Ә хәзер тулырак. Бары тик яңа елга гына кадәр. Daniel Master'дан үзегез теләгән корпус җиһазына 20% ташлама белән заказ бирә аласыз. Яңа, сезнең размерлар белән эшләнгән кухня яки шкаф купе турында хыялланасыз икән, иртәгәгә калдырмагыз. Бүген үк шалтыратыгыз. Казандагы телефон 2-167-166. Яндекс Погода сервисы мәгълүматлары буенча Арча, Биектау, Кукмарада болытлы. Аз гына кар явачак. Көндез температура -11 градус, төнлә 16 градуска кадәр салкын булачак. Бу атәтеш һәм кайбышта да бераз кар фаразлана. Болытлы булачак. Көндез 9-12, төнлә 13-14 градус салкын. Аксубай, Яңа Шишмә һәм Чистайда болытлы һава көтелә. Урыны белән кар. Көндез -10, төнлә 13-15 градуска кадәр салкын. Шаллы, Әгерҗе һәм Сарманда болытлы. Карлы көн көтелә. Көндез 10-11, төнлә 13 урыны белән 17 градус салкын. Әлмәт, Бөгелмә һәм Баулыда болытлы һава торышы көтелә. Урыны белән кар. Көндез -8, -10, төнлә 13-15 градус салкын.
Республиканын туристлык шаһарларында да салкын булачак. Зыяда булутлу, урыны белән кар. Температура күндез -11, түнлә -14 градус. Булгарда күндез температура -10 градус ташкил итәчәк, түнлә 12 градуска кадәр салкын. Алабугада температура күндез шундый ук. -10 градус, түнлә 15 градус салкын. Монда да булутлу булачак. Кар көтелә. Татарстан башкаласында киләсе тәүлектә урыны белән кар явачак. Көндез 11 градус, төнлә 14 градус салкын. Атмосфера басымы нормадан бераз югарырак. Дәрә көмеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Дымлылык 81%. Җирнең магнит кыры тотырыксыз. Беренче мәгълүматлар буенча киләсе көннәрдә Татарстанда бик салкын булачак. Әлегә менә шулар. Безнең белән булыгыз.